Xayrli kech, biz sizga seshanba yangiliklarni taqdim etәргә Zarif Badreddinova. Алар белән таныша башлаганчы бу көннең тасырның 100 еллыгы белән бәйле истәлекле вакыйгаларын бергәләп карыйк. 1987 елның бу көнендә Казанда Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театр сәхнәсендә беренче классик балет фестивале уза. Программага 5 спектакль кертелгән була. Жизель, Шүрәле, Щелкунчик, Сильфида һәм Аккош күле. Тагын 6 елдан ул Рудольф Нуриев исемендәге халыкара фестивальгә әйләнә. Хәзер ел саен башкалада май аенда үткәрелә. 1992 елның 12 маенда Раифа Богородица Ирләр монастырендә Грузин изгуана гыйбадәтханәсе 64 ел ябылып торганнан соң гөмбәзенә беренче хаҗ куела. Шунда ук монда күмәк дини юлларны үти башлыйлар. 2000 елда Владимир Путин Россия территориясен 7 федераль округка бүлү турындагы буйрыкка кул куя. Округларга дәүләт башлыгының вәкаләтле вәкилләр җибәрелә. Татарстан Иделбуй федераль округына керә. Аның үзәге итеп Түбән Новгород сайлана. Инде 20 ел дәвамында шундый территория бүленеше саклана. Ә без бүгенге көн яңалыкларына күчәбез. Битлексезләргә каршы ау. Татарстанда битлексез һәм перчаткасыз йөрүчеләрне ничек ауладылар? Айза Шәңәрдан. Изоляция режимынан чыга башлады, кәмәт табибларның эше арта бара. Порядка 85% пациентов в реанимации они находятся на аппаратах ИВЛ. РКБдагы вакытлыча госпитальгә ковид белән авыручы нинди пациентларны күбрәк китерә башладылар. Штаб җитәкчесе белән Айгөл Бәдретдинова аралашты. Холодан салага. Я это связываю с тем, что просто люди устали сидеть дома. Үз изоляция чорында Татарстанда бакча участоклары сатып алучылар арткан. Моның сәбәпләрен Илгиз Шәкүров ачыкларга тырышты. Аларның сыерлары да акыллы. Алар хәзер белый прод күрсәләр даже, алар якында бармыйны. Чирмешәндә яшәүчеләр электр көтүчесенә була ничек итеп баш санын арттырган. Филүзә Хәмидуллина. Владимир Путинның кичәге чыгышын Рөстәм Миңнеханов Россия өчен хәлиткеч дип бәяләде. Федераль хакимият керткән чаралар тотрыклылыкны сакларга ярдәм итә. Рөстәм Миңнеханов фикеренчә, ял көннәре тәмам, хәзер без башка план буенча яши башлыйбыз. Шул ук вакытта халыкның иминлеген сакларга әзер булырга кирәк. Владимир Путин халыкка һәм бизнеска үз мәшгульләргә ярдәм булуын ышандырды. Татарстан президенты моны зур булышлык ди. Ул Татарстанда икътисад әкренләп үз җаена керәчәк диде. Нет никакого сомнения, что выступление оно было судьбоносным. Беспрецедентная огромная сумма средств и за самое короткое время будут предоставлены как через материнский капитал, так и другие инструменты. Второе, конечно, меры поддержки предприятий малого и среднего бизнеса. Такой формы и таких подходов у нас не было. Главный критерий – сохранить трудовые коллективы. Самое главное – это трудовые коллективы. И те предприниматели, где сохранены трудовые коллективы, они получат большую государственную поддержку. Ил халкы өчен бүген изоляция режимы тәмамланды. Кайбер төбәкләрне исәпкә алмаганда. Аның каравы, без яңа эш режимына күчтек. Йөзгә битле, кулга перчатка киясе. Шунсыз өйдән чыгарга ярамый. Бүгеннән урамда, җәмәгать транспортында, кибетләрдә халыкны тикшерделәр. Битлек режимын Айзат Шәймарданов күзәтте. Казан үзәге Тукай мәйданы. Шәһәр халкы бүген урамга чыкты, ләкин яртысы битлексез. Перчатка турында әйтәсе дә юк. Нигә битлек кимисез? Почему без масок? Почему без масок? Сейчас наденем. Я просто не верю, что есть такая болезнь. Поэтому... То есть на всякий случай перестраховались? Ну да, меня вчера штрафовали просто. Бүген Татарстанда битлек режимы гамәлгә керде. Урамда бары битлек һәм перчатка белән генә йөрергә рөхсәт. Кагыйдәне бозган өчен штраф. Как же, үләш килмей бит? Яшисе килә? Перчатка да кирәк бит. Перчатку... Надо телефон. Жертвовал, шел перчатка. Просто проверяю. Нет, вот только вы подошли. Это очень странно. Добрый день, комитет по транспорту. Маски, перчатки одеваем, не забываем продолжать. Урамда битлексезләрне тотуы кыен булса, хукук саклаучылар җәмәгать транспортын җентекләп тикшерде. Можно вашу маску? Пенсионер район администрации Вы могли бы просто поставить шишечку, мы купить хотя бы где-нибудь?
просто нарушаете сейчас данный момент. Икенче пассажирны да автобустан төшереп җибәрделәр. При необходимости предоставляется общежитие. Я у вас сегодня за целый месяц в автобусе. Я даже не знала то, что проверяет. Ә бу кыз тавыш чыгарды. Я никуда не пойду. Я же просила камеру брать. Зачем меня снимают? Аңа полиция участогына барып аңлатма бирергә туры килде. Не надо мне, она мне нужна. Я ее все прошел уже. Прошел уже все я ее. Бу бабай бөтенләй битле киюдән баш тартты, ләкин ни өчендер тикшерүчеләр аны урамга чыгарып җибәрми. Җәмәгать транспортында битлексез йөрүчеләргә 4000 сум штраф салырга мөмкиннәр барысында күзәтергә тиеш кондуктор да җавап тота. Әгәр аның салонында битлексез пассажир булса, башта кисәтү алганнан премиядан мәхрүм кала. Закон бармы? Юк, бүген булмады. Бүген бер булмады. Булса нишлисез? Үзем әйтәм, барып әйтәм, маска кияргә кушам. Маскасы булмаса? Юк. Нәтиҗәдә бүген 448 автобусның 260 өчен тикшергәннәр. Кагыйдәне тулысынча үтәгән бер автобус та булмаган. Было у нас 63 случая, когда ни маск, ни перчаток у пассажиров не было. Тикшерелгән автобусларда 63 кешенең битлеге яки перчаткасы юк иде. Аларны җәмәгать транспортыннан чыгарып җибәрделәр. 9 кеше буйсынмады. Полиция чакырттык. Ә метрода исә битлексез кешеләрне турникеттан уздырмадылар. Чаллыда да җәмәгать транспортларын тикшерделәр. Беркетмә төзегәндә автобуслар хәрәкәте тоткарланган. Единичку останавливают, они проверяют документы, у них перчатки, наличие перчаток, масок. И вот мы стоим по полчаса, ждем этот автобус. Чаллыда зур сәүдә үзәкләре әле ачылмаган, кеше сату нукталары үз эшен башлады инде. Кибетчеләр битлек перчаткадан халыкның саклану чаралары булмаса, кертмибез диләр. Мы открылись сегодня, первый день. Беренче эш көне бүген битлекләрне махсус күпләп сатып алдык. Кибеткә кергән кешенең үзенеке булмаса, мәҗбүри киюен сорыйбыз. Бүген генә ачылдык. Перчаткалар киеп, маскалар киеп эшлибез. Минем возраст булгач, мин куркам киям. Кешеләргә дә киргә кушам. Кеше шаммый, нәмәгә шаммый инде. Инде кая таба уже барып җитәргә була. Тикшерү дәвам итәчәк. Кибетләрдә дә, җәмәгать транспортында да, урамда да, урамга чыгарга теләгән кеше бу кагыйдәне гадәткә әйләндерергә тиеш булачак. Айза Шаймарданов, Рани Абдрахманова, Ильшат Аюпов, Вадим Ларионов, Александр Лабанов, Рамил Закиев, Яңа Гасыр каналы. Шикләүләр өлешчә алынса да үзеңне сакларга кирәклеге бүген бәхәс уятмый. Чаллыда коронавируслы тагын бер пациент вафат булды. Бу Татарстанда әлеге авырудан 7нче үлем. 52 яшьлек ир-ат хастаханәгә 29 апрельдә салына. Анда пневмония булуы ачыклана. Үпкәне ясалма эшләтү җайланмасына тоташтырырга туры килә. 5 көн ИВЛда ята, әмма коткарып кала алмыйлар. Соңгы тәүлектә әлеге чир тагын 71 кешедә табыла, аларның 27се хастаханәдә, калганнары өйдә дәвалана. Яңа чиракларның күп өлеше Казанда теркәлгән, 20се Ярчаллы кешеләре. Соңгы тәүлектә бездә 165 кеше савыккан. Россия буенча авыручылар саны соңгы тәүлектә 10,899 кешегә артты. РКБдагы коронавируслы авырулар өчен госпитальнең реанимация бүлеге 100%-ка тулы. Май бәйрәмнәре әлеге хәлнең гади булмавын күрсәткән. Монда көн саен 10-15 кешене китерәләр, күпчелеге тын кысылуга зарлана. Бу хакта госпиталь җитәкчелеге үзебезгә сөйләде. РКБның йогышлы авырулар өчен госпитале табиблары бу пациентлар янына керер алдыннан махсус костюм кияләр, дезинфекция үтәләр, эш кимеми диләр. Пациентлар саны артагына. 4нче катта ковид диагнозы расланганнары, алар 160 кеше, калган 35-е анализ нәтиҗәсен көтә. Увеличение где-то на 10-15% количества. Узган яллар белән чагыштырганда пациентлар саны 10-15%-ка артты. Узган тәүлектә генә тагын 46 кешене китерделәр. Хәлләре уртача авырлыктан алып, катлаулыга кадәр дип бәялибез. Монда коронавирус белән авыручыларның күпчелеге 60 яшьтән өлкәннәр. Алар бик еш кына тән температурасы югары булу һәм ютәлдән зарлана. Кашель. Кроме кашля, что еще беспокоит? Температура есть? 38. Слабость. Ага. Спина болит. Где именно? Вот где в ребрах. Кайбер авыручылар коронавирус диагнозы куелганга әле дә шанмый. Это у меня пневмония, что ли, чек такой? Все, кто находится на этом этаже, это пациенты с подтвержденной коронавирусной инфекцией. Вот, если будет хуже становиться, то будем подключать вам кислород тоже. Хорошо? Даже я бы вам кислород уже назначил. Авырдан сулаучы пациентлар өчен монда кислород бирү җайланмалары куелган. Алар ИВЛны алыштырмый, әмма хәлләре начарайса, ясалма сулыш алу аппаратларына тоташтыралар. В нашем инфекционном госпитале развернуто 20 коек реанимационных. Госпитальдә ИВЛ аппараты куелган 20 ятак бар. Реанимация пациентлар белән 100%-ка тулган. Ясалма сулыш алдыру аппаратларына 85% авыру тоташтырылган.
Табиблар үзен ничек саклыйсың? У нас изначально был установлен фильтр. Госпитальдә хезмәткәрләр өчен фильтр тора. Алар эшкә килгәндә шуның аша үтә, температура үлчәнә. Әлегә табиблар арасында авыручылар юк. Алар өйләренә кайтмый, кунакханәдә генә яши. Үзенә үзе диагноз куеп, миндә коронавирус түгелме икән дип шалтыратучылар да бар, әмма аларның саны артмаган. Андыйларга тест ясаучы табиблар бригадасын чакыртырга тәкъдим итәләр. Уңай яклардан 180ннән артык кеше дәваланып госпитальдән чыгарылган инде. Үз изоляция режимыннан әкренләп чыга башлау ул әле җиңел сулап куярга мөмкин дигән сүз түгел. Табиблар кисәтә, вирус бик тиз иярә. Шуңа күрә дистанция саклау, җәмәгать урыннарында битлекләр һәм перчаткалар кию мәҗбүри. Шулай ук антисептиклардан файдаланыгыз һәм кулларны бик еш сабын белән юыгыз. Айгөл Бәдретдинова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Хәзер республиканың коронавирус белән көрәшүче хастахана клиникаларында 1700дән артык шәфкать туташы хезмәт куя. Алар авыруларның өенә барып анализ ала, шикләнеп килгән пациентларны кабул итә, табиб билгеләгән дәвалау алымнарын тормышка ашыра. Бүген халыкара шәфкать туташлары көне. Шушы авыр чорда хезмәт куйган һәр медицина хезмәткәрен Рөстәм Миңнеханов та котлады. Пациентлар турында кайгыртуыгыз һәм шәфкатьле булуыгыз өчен рәхмәт. Үзегезне саклагыз дип яза ул Инстаграмында. Чулпан Касымова бүген бер эш көнен шундый йомшак куллы, киң йөрәкле шәфкать туташлары белән бергә уздырды. Илүзә Шәфигуллинаның шәфкать туташы булып эшли башлауына 9 ай гына. Килә дә пандемияга эләгә. Үз теләге белән мобиль бригадага күчүчеләрнең берсе ул. Алар көн сайын кешеләрнең өенә барып, коронавируска анализ алалар. Үзем риза булдым. Шул авыр вакытта кешеләргә ярдәм итә алсак, бу минем өчен дәрәҗә. Яшь кызга тәҗрибә тупларга хезмәттәшләре ярдәм итә. Гүзәл Җиһаншинаның эш стажы 20 ел. Эш көне шушы бүлмәдән башлана. Киемнәрен алыштырып, сумкаларына кирәкле җиһазлар, саклану костюмнары алалар. Вирус эләктерүчеләр саны көннән-көн арта. Көнгә 15 кешегә барабыз. Бездән теләк бер, үзегезне саклагыз. Казанның 21-нче сырхауханәсе халыкка ярдәм күрсәтүче иң зур үзәкләрнең берсе. Монда 96 меңнән артык кеше беркетелгән. Көн сайын 150дән артык адреска чыгарга туры килә. Более 200 медицинских сестер. Бүгенге көндә 200дән артык шәфкать туташы өйгә йөреп эшли. Мобиль бригадалар оештырылды. Алар табиб белән берлектә анализлар алып, аны лабораторияләргә тапшыралар. Шәфкать туташларының һөнәри бәйрәмнәр уңайыннан аларның эшкә килүләренә менә шушындый видео котлау әзерләгәннәр. Шушындый авыр вакытта мондый игътибар аларга эшләргә тагын да күбрәк көч исте. Бик шады, бик күңелле булды. Килеп керүгә бәйрәм ияме күз алдына килде. Шушындый котлаулар белән каршы алу безне тагы да канатланып эшкә этәрә. Была улыбка на глазах, было очень приятно. Пандемия вакытында аларга табиблар белән алгы сафта эшләргә туры килә. Чөнки табиб билгеләгән дару, укол системаларны нәкъ менә алар куяда. Чулпан Касымова, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы. Кичәге көннең иң күп сөйләшенгән, бүген дәвам ителгән төп яңалыгы Владимир Путин игълан иткән яңа төр ярдәм чаралары. Эшмәкәрләргә, эшсезләргә, балалы булган гаиләләргә, табибларга дәүләт ничек ярдәм итәчәк? Владимир Путин әйткәннәрне Фәйрүзә Мәҗитова тәгаенләштерде. Социаль хезмәткәрләр 15 апрельдән 15 июльгә кадәр федераль акча алачак. Социаль оешмаларда эшләүче табибларга ул 2 атналык смена өчен 40 мең сум, ә коронавируслы авырулар белән эшләүчеләргә 60 мең сум тәшкил итә. Шәфкать туташларына 15 һәм 20 мең сум, техник персоналга 10-15 мең сум. Сразу оговорюсь, что полагающиеся выплаты за уже прошедший апрель люди также обязательно получат. Балалары булган гаиләләргә яңа төр түләүләр кертелә. Яше 3-тән 16-га кадәр булган һәр балага гаилә 10 мең сум алачак. Аның өчен дәүләт хезмәтләре сайтында гариза язасы. Бүген илнең пенсия фонды хәбәр иткәнчә, әлегә ашыкмасагыз да була. Гаризалар калдыру өчен махсус сервис булдырылачак. 3 яшькә кадәр һәр балага апрельдән алып июньгә кадәр 5 мең сум түләнәчәк. Бала өчен яшь ярымга кадәр түләнә торган минималь пособие күләме 2 тапкыр арта. Моңарчы 3375 сум булса, хәзер 6751 сум. Бу эшләмәүче әниләргә кагыла. Аз кремле гаиләләр 3 яшьтән 7 яшькә кадәр балалары өчен аның яртысын алачак. Хәзер аз кремле гаиләнең балалар өчен ярты елга 33 мең сум күләмендә акча алу мөмкинлеге бар. Әгәр әти-әниләре эшсез калса, гаиләдәге һәр балага өстәп 3 мең сум түлиләр. Помощь должны получить все, кто в ней нуждается. Главное для нас – это жизнь, здоровье, безопасность людей. Зыян күрүче предприятиеләргә дә махсус ярдәм каралган. 2021 елның апреленә кадәр кайтару шарты белән оешмалар хезмәткәрләренә хезмәт хакы түләү өчен 2% кредит ала.
Әгәр предприятие эшчеләренең 90% саклап калса, ул чагында процентны дәүләт түли. Әгәр 80% саклап калса, процентларның яртысын түләячәк. Зыян күргән оешмалар быелның 2нче кварталына төп салым, иминиятләштерү акчасын түләми кала. Үз мәшгульләргә дәүләт узган ел түләгән салым суммасын кире кайтара. Алда әйтелгән түләүләр федераль бюджет хисабына финансланачак. Поручения будут считаться исполненными только тогда, когда государственная помощь дойдет до каждого, кому она предназначена. Феруза Мәҗитова, Яңа Гасыр каналы. Бүген узак изоляциядән соң Татарстанда зур булмаган кием һәм көнкүреш техникасы кибетләре хезмәткәрләре эшкә чыкты. Чикләүләрне йомшарту сәбәпле мәйданы 400 квадрат метрдан артмаган шундый сату нукталарына эшләргә рөхсәт. Бу шулай ук автомобиль һәм моторлы салоннарына кагыла. КамАЗда бүгенгә кадәр туктап торган төп җыю конвейеры үз эшен башлап җибәрде. Май аенда завод гадәттәгечә 2 сменада эшләячәк. Әмма хезмәткәрләрнең бер өлеше әлегә дистанцион рәвештә хезмәт куя. Казан вертолет заводына бүген 4000-нән артык эшче чыкты. 129 дистанцион рәвештә, бу барлык хезмәткәрләрнең 80%. Bütün оешмаларда да битлек перчаткалардан булу, температураны үлчәү, дезинфекция үткәрү мәҗбүри. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Су агатра, кеше борчылатра. Горазданда монда агаларны кая китсе, шунда китә, потому что менә булай үзе агат килә безнең күлгә. Голубятников урамындагы күлгә бу юлы ни булган? Рания Абдрахманова. Аларның сыерлары да акыллы. Алар хәзер белый провод күрсәләр даже, алар якында бармый аны. Чирмешәндә яшәүчеләр электр көтүчесенә була ничек итеп баштан арттырган. Филүзә Хәмидуллина. Ташламалы шартларда фатир алырга һәм уртача 800 мең сум акчаны янга калдырга мондый мөмкинлектән республиканың яшьләр сәясәте лидерлары, иң актив студентлар, аспирантлар һәм яшь белгечләр файдалана ала. Бу программа 2011 елда Рөстәм Миңнеханов ярдәме белән башлана. Төп шарты 18 яшьтән 30-га кадәр булган егет-кызлар үз вузларында, районда, оешмаларда яшьләр белән эшләргә тиеш. 10 ел эчендә 245 кеше фатир ала. 2020 ел ахырына кадәр тагын 49 җиңүче билгеле булачак. 11-нче, 12-нче, 13-нче елны күбрәк кызлар булдылар. Чөнки минемчә, теге студентлар арасында да безнең кызлар барыбер бик актив алар. Ләкин аннары менә зурайгач программа, анда егетләр саны да артты. Татарстанда бакча участоклары сатып алучылар да арткан. Узган елның бу вакыты белән чагыштырганда 2 тапкырга. Берәүләр моны бакчаның вирустан качу өчен яхшы урын булуы белән аңлатса, икенчеләр халыкның чит илгә бара алмавы белән бәйли. Сәбәбе шунда гынамы? Илгиз Шакуров бүген торак базарындагы хәлне өйрәнде. Вот еще одно прекрасное предложение. Яна Поздеева 10 ел күчемсез милек өлкәсендә эшли. Халык пандемия дип өйдә утырганда аның буш бер көнедә булмый. Изоляция чорында кешеләр дача участогы сорап шалтырата башлаган. Бүген дә килеп карыйлар. Очень оживленно люди стали звонить, интересоваться. Бу сезонда дачалар белән кызыксыну 2 тапкырга артты. Узган ел бу вакытта 10 бакча участогы саткан булсак, быел инде 23 килешү төзедек. Соңгы 3 айда гына Росреестр бакча сату алу буенча 1919 яңа килешү теркәгән. Үз изоляциядә акча юк дип тә тормыйлар. Ихтыяҗ булгач, бәя дә арткан. Конечно, они выросли. Узган көздә яхшы хәлдәге йорты, мунчасы, утыртылган агачлары булган бакча 450 мең сум торса, хәзер бу суммага бик күп эшлисе һәм төзисе булган дача гына алырга мөмкин. Шәһәрдән никадәр ераграк, шул кадәр яхшырак. Хәзерге вакытта сатып алучыларның төп теләге шундый ди белгечләр. Пандемиягә кадәр исә киресенчә шәһәргә якынрак булган бакчаларга өстенлек биргәннәр. Шулай ук бакча участогында йорт булу, ут, су кебек уңайлыклар булуын да шарт итеп куялар. Без барган бакча ширкәтендә бүген дә халык күп иде. Үз бакчаң булуның өстенлеге нәрсәдә соң? Hava seyvet, bütün seyvet, terlesin şunda yaz günü kilem de ben terlep kaytıp gideyim. Bunda yirkinne bir kişiden korkmuş, virüsten korkmuş, rahatlanıp yaşap yatağız. Татарстанның бакчачылар берлегендә үз сафлары артуына сөенәләр генә. Хәзерге көндә республикадагы бакча участокларының 10% ташландык хәлдә диләр монда. Киләчәктә аларга да хуҗа табарга уйлыйлар. Очень логично. Ташланды бакчаларны элекке хуҗалары исеменнән алу белән бакча ширкәтләре шөгыльләнсен иде. Алар үзләре суд органнарына мөрәҗәгать итәргә тиеш дип уйлыйм. Әлбәттә, барысы да закон буенча эшләнергә тиеш. Фатирларга килгәндә биредә әлегә тынлык диләр Росреестрда. Зур шәһәрләрдә күчемсез милеккә ихтыяҗ март аенда югары булган. Ул вакытта Татарстанда 1000 ярымнан артык килешү теркәлгән. Бу гыйнвар ае белән чагыштырганда 97%-ка күбрәк. Большинство людей
на самом деле боятся за свои деньги, свои... Пандемия башланганда төрле сүзләр йөрде. Күп кешеләр акчасын югалтудан курыкты, шуңа фатир алып куярга уйладылар. Белгечләр фаразлавынча, шәһәрдә күчемсез милеккә сорау берничә айдан соң гына элекке хәленә кайтачак. Ә менә бакча сатып алучылар алга таба да артыр дип көтелә. Яшелүзән районыннан Илгиз Шәккуров, Ренат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Казан халкы шәһәр читенә йөрүче электричкалар туп-тулы дип зарлана. Чит кешеләр белән социаль дистанцияны хәзер ничек сакларга соң? Бүген Реальное время интернет газетасыннан укып таныша аласыз. Автомобильләр юа торган су безнең күлгә ага. Казанның Голубятника форумында яшәүчеләр шулай дип редакциягә мөрәҗәгать итте. Сүзләренә караганда, күл янәшәсендәге автоюгыч калдыкларын шунда гына агыза. Нинди башбаштаклык бу дип чаң сугалар. Су чыннан да автоюгычтан агамы? Нишләп экологлар чара күрми? Хәлне ачыклар өчен урынга Рания Абдрахманова чыкты. Отсюда течет вода. Вытекает вот сюда. Видеоны яздыручы ханым пычрак су юлның икенче ягында урнашкан автомойкадан ага дип белә. Отсюда все течет. Безнең иҗат төркеме барып җиткәндә, Голубятника форумының бу өлеше коры иде. Әмма якын тирәдә яшәүчеләр моннан чыннан да ниндидер су акканны раслый. Зәхрә Байтимирова урамга чыккан саен шуны күрә. Гаражда монда агалар ну кая китсе, шунда китә, потому что менә булай уже агып килә безнең күлгә. Нинди булса да зыян килә дип саныйсыз күлгә? Конечно. Ул күлгә генә түгел, безгә дә ул бит сасып тора. Жерле халык сүзенә караганда, әлеге күл алар өчен табигый һәйкәл кебек. Күргәнегез аның суы да чипчиста, күл өстендә акчарлаклар, үрдәкләр йөзеп йөри. Сейчас похоже на озеро. Ул хәзер генә күлгә охшаган берәр айдан сазлыкка әйләнә, ләм каплый, аны чистартып карап торсыннар иде. Чайки летают как будто на море. Акчарлаклар эше йөри диңгездәге кебек, пычратмасыннар иде инде. Су акканын күргәнем юк. Ценно очень. Бу күл безгә бик кадерле. Монда хәтта кытымаран да җибәреп була дип уйлыйбыз. Күл тирәсендә бәхәсләр ел сайын диярлек куба. Күпне күргән күл инде ул. Әле 2018 елда гына безнең канал бу проблемага ачыклык кертергә тырышкан иде. Ул вакытта да хәзер дә халык күлнең пычрануын автоюгычтан күрә. Тик оешмада моны инкар итәләр. Это не наше. А у вас что? Какие меры безопасности, чтобы вода не стекала? У нас что не ставить специально. Сүзләрен дәлилләп юынтык җыелып барган урынны да күрсәттеләр. Калдык сулар торбалар ашамында ага диләр. Ә кешеләрне борчыган су күршедәге шәхси йорттан ага имеш. Это он с фундамента откачивает. Что происходило? Там грунтовая вода у него на фундамент поднимается, он с подвала выкачивает воду. Әлеге йортның хуҗасын эзләргә керештек. Әмма идән чыгучы булмады. Ул арада экологларда килеп җитте. Тик шау-шу күтәргән су бүген алар килгән төшкә акмагач, алар берни эшли алмый. Инспекторами ЦТУ Министерства Инспектор урынны карады, агып торган юынтык сулар тапмадык. Димәк, табигатьне саклау законы бозылмый. Кабаттан су агызучы булса, безгә мөрәҗәгать итсеннәр иде. Без килеп суның сыйфатын тикшерәчәкбез. Андагы зыянлы матдәләрне карыйбыз. Шуннан соң хокук бозылганмы, юкмы икәнен әйтеп булачак. Ягъни юл аркылы аккан су чиста булса, димәк бу хокук бозу очрагы түгел. Юынтык булса, штрафка тартырга мөмкиннәр. Рания Абдрахманова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Әйтер сүзегез булса 898-74-20-01-01 телефонына хәбәр калдырыгыз. Бу безнең редакциянең WhatsApp номеры. Яңалыкларны язып та фото һәм видео язма рәвешендә дә җибәргә мөмкин. Кызыклы хәлләр булсынмы, ул борчыган мәсьәләләрме, барысын да кабул итәбез. Чирмешән районының Түбән Чыктай авылы халкы ел сайын терлек санын арттыра, аның каравы көтүгә чыкмый. Бу эшне монда заманча техникасына тапшырганнар. Авыл халкы акча җыеп электр көтүче дигән җайланма сатып ала. Көтүчесез көтүне Филүзә Хәмидуллина күреп кайтты. Менә бу безнең көтү була инде. Менә шуны электрик куябыз да, иртән кичке 6-ga шулай тора инде. Бүген көтү чираты Габделхак Бәдретдиновта, аның 12 баш малы бар. Элек атналар буе көтүдә ята идек ди. Хәзер иртән капканы ачып сыерларны кертеп җибәрәләр дә, кич кенә ачып чыгаралар. Көтүче урынына электр тогы үткәрүче чыбык. Самарага барып, эзләп табып, ул әйберләрне алып кайттык монда. Конкретно шул электропостыкның инде, шул генераторны алдык инде. Ул 12700 га инде нормально, яхшы французский була. Менә монда безнең сокровище генератор инде. Аны без җир астына күмеп, шулай ясап куйдык. Зур булмаган генератор, аккумулятор, махсус чыбыклар һәм койма электр көтүчесен җыяр өчен менә шуларда җитә. Менә шушы чыбыклар аша ток уза. Аккумуляторны халык ишратлашып алмаштыра. Мәсәлән, менә монысын Жигули машинасыннан алып куйганнар. 10 гектар җиргә 3 чакрым электр чыбыгы китә. Биредә 90 баш мөгезле эре терлек бар. Янәшәдә генә елга. Көнүзен малтуар үзе генә йөри. 2000-нән җыелдык. 2 малы безнең. 2000 бирдек. Бер малга 1,5 мең булды инде.
Эштән сорап китергә түгел, малларны чыгардың, калдырдың, кайтып киттең, үзеңнең эшеңне эшлисең. Мондый рәхәтне күргәнебез булмады. Үзебез чыга идек, балалар зыяф алыйк. Чыбыкларда ток көчле түгел, кешеләр өчен зыянсыз. Сыерлар хәзер капка буена якында килмиләр икән. Сыерлар хәзер бик умный. Алар хәзер белый провод күрсәләр даже, алар якында бармый. Даже авыл җирендә бакча буена кайбер умный кешеләр тотып куйдылар, тартып маллар килеп пычратмасын дип. Гыйниятуллиннарның да хуҗалыгында сыер, бозау, таналар баш санын арттырырга исәпләре бар. Хәзер 2 сыер электропосты булмаса, бернән тотар идек инде. Хәзер ылыгая барабыз. Электр көтүче сатып алганнан соң авылда мал саны 30%-ка арткан, айына 6 тоннага якын сөт тапшыралар. Показатель хороший. На самом деле, вроде и село как бы небольшое, скажешь. Авыл зур түгел, 116 хуҗалык кына, 230 кеше яши. Шундый көтүлек җайланмасын хәзер авылның югары очына да алып куйганнар. Авыл халкы мал санын 200-га җиткерергә планлаштыра. Ширмешән районыннан Филүзә Хәмидуллина, Эрик Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Әлегә шундый яңалыклар иде, кичләрегез матур үтсен, исән имин булыгыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңелек сезнең игътибарыгызга файдалы мәгълүмат. Күптәннән яңа шкаф купы алырга телисезме? Сыйфатлы өстәвенә 20% ташламалы шкаф купы кирәк булса, Данил Мастерга шалтыратыгыз. Төгәлрәк мәгълүмат daniel-master.rf сайтында. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта алмашынучан булытлы һава 20 градус җылы. Республикабызда явым-төшемнәр орта, кайбер районнарда яшенле яңгыр явачак. Яшен вакытында көчле җил көтелә. Температура үзгәрми диярлек, төньяк көнчыгышта 20 градус җылы. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә-Мензелеевскта төнлә дә, көндез дә урыны белән яңгыр явачак, плюс 20 градус. Әлегә җылы булса да, атнаның икенче яртысында температура шактый төшә, төнге сәгатьләрдә җылылык нибары плюс 5 градусны тәшкил итәчәк. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта алмашынучан булытлы һава, җилкен яктан уртача тизлектә исә, урыны белән көчәя. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә көн яңгырлы һәм җылы булачак. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта көндезге сәгатьләрдә явым-төшемнәр көтелә, плюс 20 градус. Көзге көннән язгы төн яхшы ди халык әйтемнәрендә, шулай да ел фасыллары алар килә дә китә, ә без һәр көнебезне бәрәкәтле итеп үткәрик. Акбарс домнан фатир сатып алучыларга 5%-ка кадәр кэшбэк, фатирлы да буласың, отышлы да каласың. Без кайда егеш шунда? Казандагы телефон 295 77 77, толырак мәгълүмат akbars-dom.ru сайтында. Купи квартиру онлайн от Акбарс-Дом. Дом там, где мы. Телефон в Казани 295 47. Доктор Оста умыртка баганасының һәм буыннарының иң куркыныч авыруларын дәвалаган кебек башка бер кайда да дәваламыйлар. Протезларны һәм хирург скальпелен алыштырырлык акыллы машиналар авыртуны онытырга булыша. Акыллы роботлар сколиоз, бүсер, невралгия, артроз кебек авыруларны дәвалыйлар. Авырту синдромы беренче дәвалау процедурасыннан соң ук юкка чыга. Авырту әйләнеп кайтмасын өчен мускуллар, буыннар һәм сеңерләр чыныктырыла. Алдынгы технологиялар бары тик доктор Оста гына. Доктор Оз федераль җилтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 10 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Башкалабыз Казанда явым-төшемнәр көтелә. 20 градуска кадәр җылы. Көньяктан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы терекемеш баганасының 749 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырма чыдамлылыгы 50%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бүгенгә менә шулар. Исән-имин булыгыз.